Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ознакай укучыларын хәрби белем нигезләренә өйрәтәләр. Балаларны куркыныч астына куймыйк. Яңа туган сабыйларның әти-әниләрен автолюлька белән бүләкләделәр. Балалар шахмат уенында көч сынашты. Дошманлык үлемгә тең була яздым. 111 маддә 2 өлеш З пункты. Кеше тормышына куркыныч тудырган кешенең сәламәтлегенә корал кулланып, аңлы рәвештә авыр зыян китерү. Агымдагы елның 1 гыйнварында исерек хәлдә булган Ират зыян күрүчегә кимендә 2 тапкыр пычак белән кадаган. Судта ул үз гаебен өлешчә генә таный. Аның гамәлләре үз-үзен саклау иде дип әйтә. Аның күрсәтмәләре белән зыян күрүчедә, шаһидларда, хәтта суд медицина экспертизасы һәм эш материаллары да килешми. Шаһидлыкларына нигезләнеп, суд Иратны гаепле дип таба һәм аңа 2 елда 6 ай гомуми режимлы колониядә утыру җәзасы билгели. Хөкем карары әле законлы көченә кермәгән һәм шикаят ителергә мөмкин. Ознакай районында ел сайын 10-нчы сыйныфта укучы егетләр өчен хәрби белем нигезләренә өйрәнү җыены уздырыла. 3 көнгә сузылган быелгы очрашу да файдалы һәм бик мактыргыч булды. Бу турыда Эльмира Шәрифуллина сөйли. Альферовка авылы янәшәсендә урнашкан алан бу көннәрдә ниндидер хәрби шәһәрчекне хәтерләтә иде. Биредә районның булачак ватан сакчылары җыйналган. Ну, пока что нравится, раскрыли палатки, было интересно. Первых уроков еще не было, так что будет интересно, как по-моему. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин җыенда катнашучыларны сәламләп, хәрби әзерлекнең егетләр өчен бик кирәкле һәм әһәмиятле булуын билгеләп узды. Егетләргә уңышлар теләде. Добрый день! Поздравляю вас со сборами! Ура! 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 Биредә барысы 77 укучы катнаша. Алары 3 көн дәвамында корал белән эш итү, химик саклану чаралары, стройда йөрү, каравылда туру, тактик әзерлек, физик күнегүләр уза. Бу хакта җыен начальнигы Илхам Салифов та билгеләп узды. Дети изучают быт солдатской жизни, изучают такие предметы, как несение караульной службы, суточный наряд, сдают физподготовку, подтягивание, метание гранаты, кросс, бег на 100 метров. Илне саклау егет кешенең изге бурычы. Монда алган күнекмәләр егетләргә армия сафларында хезмәт иткәндә кирәк булыр дип ышанык. До проведения военно-полевых сборов без взвода рядовые должна закончить. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалар юл хәрәкәтенең иң якланмаган категориясы. Әгәр дә алар юл хәрәкәтендә катнашучы булалар икән, монда һичшиксез зурлар гаепле. Бүген балаларны яклау көне уңаеннан бала тудыру йортыннан чыгару хөрмәтенә әти-әниләргә бүләк итеп автолюлька бирелде. Гражданлык хәле актларын теркәү органы белдерүенчә, 2023 елның 5 айы эчендә Әлмәт районында 757 бала туган. Шуларның 398 малайлар һәм 359 кызлар. Икеләтә бәхет 10 гаиләгә елмайган. Аларның игезәкләре туган. Һәр ата-анага бирелә торган иң кыйммәтле һәм иң кадерле нәрсә аның тормышы һәм сәламәтлеге. Шәһәребезнең 3 сабыен бүген үк инде законга буйсынучы гражданнар дип атарга мөмкин. Автомобиль куркыныч чыганагы, балаларны оннан саклап калу әти-әниләрнең генә түгел, бөтен җәмгыятьнең бурычы. Бала тудыру бүлегеннән чыгару тантанасында яшь әниләрне бәхетле әтиләр һәм туганнар каршы алды. Бәйрәм белән котларга шәһәр хатын-кызлар советы вәкилләре ЮХИДИ һәм юл хәрәкәте иминлеге ДБУ хезмәткәрләре килде. Цель, конечно же, призвать общественность, призвать молодых родителей к безопасной перевозке детей в автомобиле. Пожелали им здоровья, счастья, любви, добра и быть примерными. И быть примером для своего ребенка грамотного и правильного, безопасного поведения на дорогах. Нәни Инсаф, Илмир һәм Юлиана Вафиннар гаиләсендә 3нче бала. Абысы белән апасы өнеләрен түземсезлек белән кайтуын көтә. Тантаналы чыгарылыш бәхетле ата-аналар өчен көтелмәгән бүләк булды. Килдек, хатынны каршы алырга туганнар белән. Монда шундый бәйрәм икән, кешеләр җыелганнар, телевидение, еще подарок бирделәр, кресло. Вообще, шок аттым үзем дә. Бик яхшы подарок.
бик шатбыз. Бу елның 4 айында Татарстан Республикасы буенча 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 108 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. 116 бала зыян күргән, 3 бала һәлак булган. Балаларны яклау көнендә мондый акция инде 7 елдан артык дәвам итә һәм кабат искәртә. Балаларны машинада йөрткәндә балалар өчен махсус утыргычлар куллану кирәк. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлегендә полицейский дядя Степа бәйгесендә җиңү яулаган уку ел дәвамында төрле чараларда катнашкан Әлмәт районы укучыларын һәм хезмәткәрләрнең бөек җиңү бәйрәменә багышланган чарада катнашкан балаларын бүләкләделәр. Чара балаларны яклау көнендә багышланып узды. Быел Россия Федерациясы Ички эшләр министрлыгы ел сайын уздыручы полицейский дядя Степа бүтән Россия балалар иҗаты бәйгесенә 10 ел. Ул илебез полициясенең 305 еллыгына һәм Ички эшләр министрлыгы мәгълүмат хезмәтләре оешуның 40 еллыгына багышлап үткәрелде. Әлмәттә узган шәһәр этабында 23 эш катнаша. 6 яшьтән 8 яшькәчә балалар төрле стиль һәм техникада эшләр тәкъдим итә. Бәйгедә катнашкан эшләр арасында кинологлар да тасвирланган иде. Бүләкләү тантанасын оештыручылар балаларга кинологны үз күзләре белән күрү мөмкинлегендә бүләк итте. Кинологлар үзләренең хезмәтләре һәм 4 аяклы хезмәттәшләре хакында сөйләде. Үзләренең эшләре белән балалар полиция хезмәткәрен ничек күз алуларын күрсәтә алды. Иң гадәти булмаган экспонат кулдан ясалган прәннек була. Әлмәтнең 35-нче номерлы балалар бакчасында тәрбияләнүче Мария Митяева ясаган прәннек беркемне дә битараф калдырмый. Башта прәннек төшерелгән дядя Степа бүтән Россия бәйгесенең Казан этабын уза. Хәзер ул Россия Ички эшләр министрлыгында Мәскәүдә. Мы до начала делали тесто, чтобы сделать пряник. Для начала мы добавили муку, потом яйцо, воду и молоко. Мы испекли пряник, обвели, получается, контуры дяди Степы и разукрасили цветной глазурью. Получился съедобный дядя Степа. Такой праздник, День защиты детей, мне хочется пожелать каждому ребенку оставаться в детстве как можно побольше, родителям защищать своих детей от злости, от агрессии, любить, больше обнимать. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлегендә уку елы дәвамында төрле чараларда катнашкан укучыларны җыйдылар. Бирегә без хәтерлибез, без горурланабыз бәйгесендә катнашкан балалар да чакырылды. Я участвовала в конкурсе 9 мая и рассказывала стихи. Я очень буду рада, если меня наградят хорошей грамотой. Бирегә килүчеләр өчен иҗади номерларда оештырылды. Әлмәт районы Ички эшләр идарәсе актлар залында хәрби патриотик җырларда тыңларга мөмкин иде. Дети – это наше будущее, и мы должны помнить наше прошлое, потому что без прошлого не будет будущего нашего. И наша цель – это напомнить, чтобы наши дети знали свою историю, знали своих предков и их вклад в мир на земле. Шулай ук бүләкләү тантанасын оештыручылар балаларга җәйге чорда игътибарлы булу, тәрәзәләр янына килмәү, юлда сак булу үтенече белән мөрәҗәгать иттеләр. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның шахмат мәктәбендә халыкара балаларны яклау көненә багышланган турнир узды. Бирдә шөгыльләнүчеләр ел дәвамында алган күнекмәләрен күрсәтеп, разряд алу өчен уйнады. Катнашучылар белән Лина Хәсәншина аралашып кайтты. Турнир спорт мәктәбенең 2 залында узды. Берсендә үсмерләр разряды булган, икенчесендә беренче спорт разрядларын алырга теләүчеләр уйнады. Сегодня у нас участвует около 50 игроков без разряда. Те, кто занимает первое, второе, третье места, среди мальчиков и девочек, получает разряд. Именно 3-й юношеский. То есть только первые 3 места. То есть конкуренция хорошая такая. Традицион шахмат ярышлары швейцар системасы буенча 7 турда узды. Уен берәүләр өчен ял аралашу мөмкинлеге, икенчеләр өчен шахмат үсеш инструментларының берсе. Шахматы – это самая умная настольная игра. Она развивает мозг. От шахмат есть достижения. Ты хорошо учишься в школе, хорошо знаешь математику и другие предметы. Шахматы – это такая игра, которая развивает мозг, интеллект и память. Это очень нужные навыки в повседневной жизни. Я хочу быть таким же сильным игроком, как Карпов или Каспаров.
Түрлі дебютлар үйренген мәктепте кебек шахмат спорт түрінде де бірінші булырга омтылган катнашучылар да болды. Для меня это очень интересно, потому что я в школе как отличник. Это увлекательно, дает много ума для мозга и есть над чем подумать дома или вообще вот здесь вот на турнирах. Балаларны яклау көнне багышланган шахмат сөючеләр очрашуы балаларның уйнау тәҗрибәсен күтәрде. Җәй алдыннан уку елы дәвамында бергә белем алган дуслар белән күрешергә сәбәп булды. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балаларны яклау көненә багышланган турнир пляж волейболы буенча да узды. Колабызда күрше төбәкләрдән командалар җыелды һәм 4 мәйданчыкта уеннар оештырылды. Пляж волейболы буенча кызлар арасында узган ярышларны Лина Хәсән күзәтте. Әлмәттә пляж волейболы буенча ярышларны ел сайын балаларны яклау көненә туры китереп уздырырга тырышалар. Оештыручылар сүзләренчә, быел кунак командалар күп. Получается, у нас 20 команд. Приехали команда Самара, Казань, Ижевск, Можга, Набережные. Мы могли, конечно, и еще пригласить команды, которые и с удовольствием бы приехали, но 2 площадки все-таки мы бы очень много могли, но нам не хватает пространства. Катнашучыларның 2009-2010 елгылары паркта уйнаса, 2007-2008 елларда туучылар шәһәр пляжында уйнады. Кунаклар 16 команда булса, әлмәтлеләр 9. Берәүләрне волейболга әти-әнисе алып килсә, икенчеләр киресенчә гаиләдәге волейбол уйнаучыларны күреп үзләре шөгыльләнү теләген белдерә. В волейболе я с 1 класса. Начинала я с классического волейбола, я сама с Москвы, начинала в городе Зеленоград. Потом мама как-то сказала, есть возможность поиграть у тренера. Ну, я говорю, хорошо, я согласилась, и вот потом меня увидела Казань, позвала, сейчас играю за Казань. А из достижений 2-кратный бронзовый призер России. Ярышларны Әлмәт волейбол федерациясе үткәрде. Ул исә нефтчеләр ярдәме белән булдырылды. Калабыз кунаклары Әлмәттә спорт белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да булдырылганын һәм шәһәрнең матурлыгын билгеләп узды. Һәркем ярышлар югары дәрәҗәдә оештырылганлыгын әйтте. Мы, наверное, должны быть вне конкуренции, так как специализируемся на этом. Я надеюсь, что команда у меня займет 1 место. Ну а остальные девочки также у нас есть, и кто мало занимается, думаем, что тоже займут достойные места. Хотя в Альметьевске тоже есть пары, которые могут претендовать на медали. А говорится, игра покажет. Җәй җитүгә балаларның берничә атна дәвамында иҗат дөньясын ачумы, яңа дуслар табу мөмкинлеге барлыкка килә. Ул да булса җәйге лагерьлар. Бүген калабызның балалар һәм яшьләр иҗат үзәгендә милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елына багышланган. Иҗатна дәвамында балалар спорт һәм иҗат мөхитендә кайнаячак һәм үзләрендә бер-берләрендә яңа яктан ача алачак. Биредә барлыгы 150 бала. Аларны нинди программа көтәсен иртәгә безнең каналдан белерсез. Җәй кызу булырга тора. Халыкара балаларны яклау көненә Луч телекомпаниясе «Кухня дети» балалар кулинар проектын башлап җибәрә. Оригиналь һәм искиткеч тәмле ризыклар әзерләүдә Гвоздиковлар һәм Мырзахановлар гаиләсе көч сынашачак. Аларга тәҗрибәле остазлар Алиса Полевская һәм Кетеринг компаниясенә нигез салучы Павел Красильников ярдәм итәчәк. Кулинар бәйгедә кайсы гаилә көчлерәк булыр? Кыска вакытлы рекламадан соң билгеле булачак. Безнең белән калыгыз. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.